Xayrlı kun оқушылар, бүгінгі дәрісіміздің темасы нәрсе ол электрон таблица. Bu дәрісте сөз тағын таблицалар турында барашақ. Ләкин bu таблицаларны бис ярдәмендә төзергә мөмкин түгел. Үзегезне сөт ризыкларын сату белән шөгыльләнүче сәүдә павильонының хуҗасы итеп күз алдына китерегез. Сезгә төрле формалардагы товар исәбен алып барырга кирәк. Мәсәлән, документларның берсе мондайрак формада булсын. Экранда таблицаны күрә аласыз. Әлбәттә, сездә бу бит гадәти туры почмаклы таблица. Аны компьютерда бирелмәләрнең реляцион базасы рәвешендә сакларга мөмкин дигән фикер тугандыр. Дөрес таблицаның бу үзенчәлегенә игътибар бирегез әле. Анда кайбер кырларның кыйммәте икенче кырларның кыйммәтләре аша исәпләп чыгарылган. Моңа сатылган товар микъдарының бәягә тапкыр чыгышыннан торган сатудан кергән акча кыры шулай куелган һәм сатылган товарлар арасындагы аерманы күрсәтүче калган кырлар керә. Мондый кырларның исәпләнүче һәм бәйле кырлар дип атарбыз. Продукт, бәя, куелган, сатылган кырлары бәйсез кырлар дип санала. Бәйсез кырлар исәпләү өчен кирәкле башлангыч бирелмәләрдән тора. Компьютерда сез менә шундый бирелмәләр базасын булдырдыгыз ди, ләкин кибеттә ситуация һаман үзгәреп тора. Азык-төлек сатыла, сатудан кергән акча арта, товарларның яңа партияләре кайтып тора. Әгәр дә бирелмәләр базасында мәгълүматларның гел-төгәл булып торуын теләсәгез, сезгә базага һәрвакыт үзгәрешләр кертеп торырга туры киләчәк. Мөгаен кайберләрегез исәпләнергә тиешле кырларның кыйммәтләре таблицада автомат рәвештә исәпләнелә дип уйлыйдыр, ләкин бирелмәләр базасында бу мөмкин түгел. Мәгълүмати технология өлкәсендәге иң мөһим идеяләрнең берсе булган электрон таблицалар идеясын иҗат итүчеләр нәкъ шулай уйлаганнардыр да. Электрон таблицалар белән эшләү өчен билгеләп куелган гамәли программалар таблица процессорлары дип атала. Таблица процессорларының күп кенә вариантлары бар, әмма кулланучы күзлегеннән караганда алар барысы да бер-берсенә охшашлар. Электрон таблицаның төзелеш принцибын аңлаганнан соң, теләсә кайсы конкрет таблица процесслары белән эшне үзләштереп булачак. Ә хәзер электрон таблицаның структурасына күчик. Нәрсә соң ул электрон таблица? Иң беренче исәпләү документы белән тутырылган электрон таблицаны экранда карыйк. Шахмат тактасына охшашлы рәвештә электрон таблица күзәнәкләр дип аталган шакмакларга бүленгән. Таблицаның юллары һәм баганалары билгеләнгән. Юллар гадәттә саннар белән нумерланган, ә баганалар хәрефләр латин хәрефләре аша тамгаланганнар. Шахмат тактасындагы кебек, һәр шакмакка исем, адрес бирелгән. Исем багана исеменнән һәм юл номерыннан тора. Мәсәлән, A1, CB, F24 һәм башкалар. Шахмат тактасында барлыгы 8-гә 8, 64 шакмак була. Электрон таблицадагы күзәнәк саннары шактыйга күбрәк. Мәсәлән, Excel таблица процессорларында 256 багана һәм 16384 юл була ала. Латин алфавиты 26 хәрефтән торганлыктан 27 баганадан соң алфавит тәртибенә 2 хәрефле билгеләр башлана. Экранда күрә аласыз. Соңгы 256-нчы багана исеме 4 рим цифры белән бутамагыз, димәк экрандагы күрә аласыз төрле исемле күзәнәкләр булырга мөмкин. Электрон таблицаларын чагылдыру режимнарын карап китик. Экрандагы таблицаның эчтәлеге аның кайсы режимда формулаларны чагылдыру режимындагы әллә кыйммәтләрне чагылдыру режимында булуына бәйле. 8-2 таблицасы таблицалы исәпләүләр алгоритмын күзәтергә мөмкинлек бирүче формулаларны чагылдыру режимында тора. Кыйммәтләрне чагылдыру режимында экранда формулалар буенча исәпләү нәтиҗәләре күренә. 8-3 таблицада кыйммәтләрне чагылдыручы режимга күчерелгән шулык электрон таблица ул. Сез экранга карап күзәтә аласыз. Шуның белән балалар,
безнең теория өлеше тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.